Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Владимир Решетков баритоны үшін Владимир Харитонов сөзләренә композитор Давид Тухманов иҗат иткән җыр бөек. 9 яшьлек малайның музыкага мәхәббәте шуннан башланган. Парад заканчивался, бабушка накрывала огромный стол, и дед, выпив свои 100 грамм фронтовых, заставлял меня вставать на табуретку и петь День Победы. День Победы җырының видеоролигын Оренбург дәүләт академия рус халык хоры мартта ук изоляция режимы кертелгәнче яздыра. Шул рәвешле Оренбург өлкәсе җыр марафонын кабул итеп ала. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Марафонга Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы хокуклы вәкиле аппараты старт бирә. 25 апрельдә җыр марафонын Мордовия республикасы ачты. Һәм менә инде 2 атна дәвамында җиңү турында яраткан җырыбыз Идел буе округында яшәүчеләрнең туган телендә рус, мордва, чуаш, мари, удмурт, татар, башкорт телләрендә яңгырый. Күп милләтле Оренбург өчен җыр һәр телдә аңлаешлы һәм якын. Җырның премьерасы 45 ел элек булган. Оренбург дәүләт академия рус халык хоры репертуарында День Победы җыры иң мөһим иҗади проектларның берсе. Понимая идею всего этого события, всего этого марафона, приняли сразу этот вызов с удовольствием, подготовились и решили исполнить. Я думаю, что это хорошее дело мы сделаем. Через себя песни пропускаю, чтобы передать именно то, что нужно передать зрителям, ветеранам, все эти эмоции. Оренбург масштаблы җыр марафонын йомгаклый. Идел буенда яшәүчеләр легендар җырны Оренбург дәүләт академия рус халык хоры башкаруында ишетәчәк. 9 май җиңү көнендә День Победы җыры марафонда катнашкан барлык музыкаль коллективлар башкаруында яңгыраячак. Марафонның трансляциясын социаль челтәрләрдә Наш День Победы, Песни Победы ПФО хэштеглары буенча Россия 24 телеканалында һәм YouTube каналларда карарга, аудиоверсияны Маяк һәм Радио Россия радио каналларында тыңларга мөмкин.